Календарь. Календарь безнең һәммәбезгә дә бик кирәк нәрсә. Ул булмаса, без ял көннәренең, яңа елның, әниләр бәйрәменең һәм хәтта үзебезнең туган көнебезнең кайчан килеп җитәчәген белмәс идек. Календарь елдагы бар көннәрне атналарга һәм айларга берләштереп бер урынга җыя. Календарьлар бик күп төрле була. Бу кесә календары. Ул бик кечкенә. Ә монысы стена, дивар календаре. Ул көн тәртибендә күрсәтә, бүлмәне дә бизәп тора. Ә бу калын календарь өзмә календарь дип атала. Көн үткәч, шул көн язылган битне өзеп алалар. Ә тагын календарь компьютерда, телефонда һәм хәтта кулга киеп йөри торган акыллы смарт сәгатьләрдә дә бар. Ә менә мондый календарьлар булмаган вакытта кешеләр нишләгән соң? Алар көннәрне кояшка, йолдызларга һәм айга карап белгән. Борынгы мисырлылар календарьны моннан 7000 ел элек уйлап тапкан. Нил буенда яшәгәнгә күрә, алар бу елганы бик зур игътибар белән күзәтеп торган. Елга бер тапкыр Нил үз ярларыннан чыккан. Буа буып, кешеләр аның суын иген кырларда тотып калырга, аларны шулай итеп дымландырырга тырышканнар. Әйбәт уңыш җыю өчен су күтәрелү вакытын төгәл белергә кирәк булган. Күзәтә торгач, кешеләр бу вакытта күктә Сириус дигән бик якты йолдызның кабынуын күреп алганнар. Сириусның бер кабынуыннан икенчесенә кадәр төгәл 365 көн үткән. Мисырлылар аларны 12гә бүлгәч, 30 көннән торган 12 кисәк барлыкка килгән. Калган 5 көнне бүлеп аларга кушканнар. Шулай итеп беренче календарь ясалган. Хәзер без куллана торган календарь бик уңайлы. Ул 12 айдан тора. Алар гыйнвар, февраль, март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь һәм декабрь. Ай 30 яисә 31 көн дәвам итә. Ә менә февраль иң кыска ай. Ул бары тик 28 көннән тора. Ә 4 елга бер тапкыр 29 көннән килә. Көннәр атналарга да берләшә. Бер атнада 7 көн бар. Атнаның беренче 5 көне календарьда кара яисә зәңгәр төс белән билгеләнә. Алар эш көннәре. Ә шимбә белән якшәмбе кызыл төс белән күрсәтелә. Алар ял көннәре. Бөтен ил белән зурлап үткәрелә торган бәйрәмнәр дә кызыл төс белән билгеләнә. Мондый көннәрдә без ял итәбез.